Хәйрле көн, Татарстан. Хәйрле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 8 февраль, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф, файдалы атна башы теләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. 297 ел элек Петр I байрагы белән Россиядә Фәннәр академиясе булдырыла. Биредән илебезнең үсешенә зур өлеш керткән Ломоносов, Павлов, Менделеев кебек данлыклы фән эшлеклеләре чыга. 1999 елдан алып 8 февраль Россиядә фән көне буларак билгеләп үтелә. 205 ел элек дөньяда беренче тапкыр полиция хезмәткәрләре эзләнүшләрендә эт кулланалар. Безнең илдә этләр беренче тапкыр сакчылык өлкәсендә, соңыннан полициядә 19 гасырда хезмәт итә башлыйлар. Төрле елларның 8 февральдә кышкы Олимпия уеннары ачыла. 1984 елда Сараево, Югославиядә, 1992 елда Альбервиль, Франциядә, 2002 елда Солт-Лейк-Сити, Америка Кушма Штатларында. Тапшырубызны «Саумысыз» рубрикасы дәвам итә. Бүген сүз фитотерапия, ягъни дару үләннәре белән дәвалану турында барыр. Шифалы үләннәрне кайчан һәм ничек куллану турында сәхифәбезнең даими эксперты табиб Илдус Лытфуллин сөйләп китер. Бүгінгі көндә менә заманча медицина без исбатлы медицина дип атыйбыз, доказательный медицина. Бүгінгі көндә табиблар куллана торган методлар, алар исбат ителгән булырга тиеш дип санала бит. Менә бу исбатлы медицина күзегеннән чыгып караганда, фитотерапия, даруларны кулланып дәвалану булышмый дип санала. Күпчелек вакытта фитотерапия дару белән дәвалану, менә заманча медицина аны плацебо дип саный. Плацебо русча әйткәндә пустышка, ягъни кеше менә бу даруның файдалы булуына ышанып, үз-үзен ышандыра дип санала инде бит. Алай булса да, булай катгый рәвештә фитотерапияны кулланмагыз дип әйтү дөрес түгелдер инде, аның традициясе бай. Күпчелек вакытта фитотерапия ул зарарсыз әйбер, шуның өчен әгәр дә аны белеп куллана торган табиб бар икән, фитотерапияны кулланырга ярый. Ләкин аның да кайбер нюанслары бар. Фитотерапия һәр вакыт зарарсыз түгел. Җыелган үлән сәламәт, дөрес җыелган үлән булырга тиеш. Мәсәлән, әгәр дә бу үлән авыру икән, аңа гөмбәчек кунган икән, ул зарарлы булырга мөмкин. Ул җыелган үләннәр дөрес урында, экологик яктан чиста җирдә җыелган булырга тиеш. Менә завод кырыйларында, трасса кырыйларында җыелган үләннәрдән төнәтмә, дару ясап эшләргә ярамый. Тагын бер нәрсәне әйтергә кирәк, фитотерапияны аллергия булган кешеләргә кулланырга ярамый. Моның белән еш кына очрашып торырга туры килә. Менә бала озаклап йөткерә икән, ул йөткерү аллергия белән бәйле. Әниләр мәсәлән моны белми икән, табиблар моны аңлап бетермәгән икән, аңа үләннән ясалган дару биргәч, аның хәле начарлана. Шуның өчен фитотерапия ул һәр вакытта зарарсыз түгел. Әгәр дә үләннән ясалган даруны дөрес ясамаганнар икән, ул да зарарлы булырга мөмкин. Мәсәлән, кайбер үләннәрне кайнатып төнәтмә ясарга кирәк, кайбер үләннәрне кайнатмыйча гына. Монда нюанслар бар. Шуның өчен, әгәр дә сез фитотерапия белән дәваланырга уйлыйсыз икән, моны барып тик табиб белән киңәшләшеп кенә эшләргә кирәк. Шунысын әйтергә кирәк, менә заманча исбатлы медицина күзегеннән чыгып караганда, бу плацебо дип саналганга күрә, әгәр дә авыруыгыз җитди икән, ниндидер җитди авыру бар икән, фитотерапияга ышанып дәваланырга кирәк түгел. Фитотерапия ул кеше сәламәтлегенә зур зыян килгәндә әлбәттә булышмаячак. Ниндидер куркыныч булмаган салкын тиюләр, ниндидер куркыныч булмаган йөткерүләр булганда, ул вакытта фитотерапия кулланырга ярый. Ләкин әгәр дә авыру җитди икән, фитотерапияга гына ышанырга кирәк түгел. Безнең кышы сайравы иртән үк ишетелсә, көтегездә торыгыз, тиздән тагы да суытыр ди халык сынамышлары. Урамда былай да бик суык бит инде. Туры эфирда хәерле көн, Татарстан тапшыру.
Татарстан мөселманнары диния нәзәрәтендә социаль проектлар еш үткәрелә. Шуларның берсе Ислам беренче адымнар проекты. Кыска вакытлы курсларның чираттагысы 13 февральдә башланып китә. Шушы проект турында тәфсиллебрәк сөйләр өчен студиябызга Татарстан мөселманнары диния нәзәрәтенең социаль үсеш бүлеге җитәкчесе Айгөл Биктимировны чакырдык. Әссәламу алейкум, Айгөл ханым, исәнмесез, хәерле көннәр. Ва алейкум ассалам. Халыкта әлеге курслар зур кызыксыну уятканнар. Ни өчен менә бу курсларның форматын кыска формат итеп сайладыгыз? Әйе, бик сөйнеп әйтә алабыз, чыннан да бу курсларыбызны халык бик яратып кабул итте. Чөнки кыска вакыт эчендә күп белем алырга мөмкинлек бирелә. Безнең мәчет каршындагы курсларыбыз бар, мәдрәсәләребез, югары уку йортларыбыз бар. Анда инде шактый вакытны сарып итеп 4 ел, 2 ел укырга кирәк. Монда кыска вакыт эчендә өйрәнү мөмкинлеге бирелә. Монысы беренче сәбәп. Икенчесе, мәчеткә керергә куркабыз, имамнар янына барырга куркабыз, ничек итеп яулыгымны бәйлим икән дигән сораулар белән мөрәҗәгать итә башладылар безгә. Һәм без инде карагыз әле бәлки безгә шундый кыска вакытлы курслар оештырыргадыр дигән ният белән башлап җибәргән идек без аны. Инде бу 18нче ел иде, әле кичә генә булган кебек. Вакыт шул кадәр тиз үтә, менә 7нчесен башлап җибәрергә җыенабыз. Кыска вакытлы дибез, дәвамы күпме? 7 атна дәвамында, бары тик шимбә көннәрендә, менә без аны сез инде әйтеп киттегез, 13 февральдә бу атнада ала бирсә башлыйбыз һәм 9дан сәгать 1гә кадәр шимбә сайын шөгыльләнәчәкбез. Укулар кайда үтә, нинди биналарда? Укуларыбыз безнең Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең төп бинасында һәм янында Инаның Галиев мәчете урнашкан. Шушы Галиев мәчете бинасында узачак ала бирсә. Укытучыларыгыз кем? Бик яратып сорау бирәләр бу хакта. Укытучыларыбыз безнең яшь хәзрәтләр, үзе безнең мөселман яшьләре активы, алар инде мәдрәсә тәмамлаганнар, районны тәмамлаганнар, ягъни белем дәрәҗәләре шактый. Һәм инде хатын-кызларыбыз өчен кызларыбыз аерым килә, егетләребез өчен егетләребез аерым шөгыльләнә. Ягъни апалар белән кызлар, абыйлар белән егетләр. Нинди дәресләр кертелгән? Менә яулык, ничек дөрестер бәйләү, Коръән өйрәнүдер инде, тагы нинди дәресләрегез бар? Төп дәресебез ул инде намаз. Чөнки намаз укырга теләүче кеше күп, нәрсәдер куркытып тора аларны, ниндидер тәргиш кирәк безгә дип әйтеләр, язылган вакытта һәрвакыт кеше шулай дип әйтә инде сәбәбен. Мин инде әзрәк кенә укый беләм ди, яисә мин дугаларны өйрәндем, менә басарга нигәдер куркып торам. Менә сезнең белән бергәләшеп кыска вакыт эчендә генә шушы гамәлне башкара алмамын микән дип әйтәләр. Безне инде бу бик тә сөендерә. Әлбәттә, намаз ул бик зур гамәл. Әлеге зур гамәлне аны 2 сәгать, 3 сәгать эчендә генә әлбәттә үзләштереп тә бетергә һич тә мөмкин түгел. Без намаз дип башлаган идек, ничек иттереп намазны укырга, нинди дугалар, нинди зикрләрне әйтергә, кайсы вакытта намаз укырга ярый, кайсы вакытта ярамый. Нәрсә белән аерыла фарыз һәм сөннәт. Менә шуннан гына башларга ниятләгән идек, нинди намаз тәһарәтсез. Шуңа күрә беренче дәресебез безнең тәһарәткә, гусул алу һәм тәһарәткә багышлана. Без аны теориясендә аңлатып, практикасында күрсәтеп, беренче дәресне шулай уздырып җибәрәбез. Икенче дәрескә алар икенче атнага килгәндә дөрес итеп гусул алып, тәһарәтләнеп, сыйна киләләр. Апалар инде бигрәк тә хисле бит инде безнең. Һәм 2 атна рәттән без намаз бирәбез. Монда шулай ук бүлеп инде аларны төркем кайберсе намазны инде шактый дәрәҗәдә белә, аларны аерабыз. Бөтенләй дә намазга әле басмаган халык бар безнең, алар белән аерым шөгыльләнәбез. Һәм менә шушы намаз сораулары дәресләр тәмамлангач та дәвам итә. Чөнки WhatsApp чаты хәзер бит инде безнең телефонда ни генә юк, нинди генә мөмкинлекләребез юк. Шушы WhatsApp чатында алар шактый әле айлар безгә төрле сорауларын биреп, без менә шушы сорауларына аларның җавап биреп, алар белән шулай дустана яшибез. Инде тәһарәт алдык, намазны азмы күпме укырга өйрәндек, ләкин хәләл хәрам мәсьәләсе бар. Әгәр дә синең ризыгың хәләл түгел икән, син белеп яисә белмичә хәрам ризык кабул итәсең икән, намаз бит кабул булмый. Шуннан инде мәҗбүр булдык хәләл хәрам мәсьәләсендә кузгатырга. Ничек инде Аллаһ турында сөйләмибез, гакыйда мәсьәләсе кирәк. Ничек инде пәйгамбәрбез турында сүз әйтмибез тыңлаучыларыбызга. Ул дәресләрендә дә кушып җибәрдек. Һәм менә барлыгы шулай 6 дәрес килеп чыга инде безнең. Һәм соңгы дәресебез безнең Коръән мәҗлесе формасында уза.
бик рухланып, матур күлмәкләрен киенеп, матур түбәтәйләрне киеп, безнең инде катнашучыларыбыз шушы мәҗлескә җыела. Дәрес официаль рәвештә, проектыбыз официаль рәвештә диплом тапшырмаса да, без инде аларга сертификатлар әзерлибез. Балаларыма күрсәтермен, оныкларыма күрсәтермен дип, сөенеп ул сертификатларны кабул итеп алалар. Үзенә күрә бик зур истәлек. Һәм шушы дәресләр дәвамында без аларга төрле бүләкләр дә өләшәбез. Бүләк алу бик күңелле бит ул. Һәм инде менә бу дәресләрнең саны бер караганда аз булса да, ул шул кадәр озак итеп укыган сыман тоела, чөнки атна дәвамында бер шимбәдән икенче шимбәгә кадәр алар төрле сорауларга җаваплар алалар, без аларга өстәмә материал шушы WhatsApp чатларына җибәрәбез. Икенче көнне килгәч инде укыдыгызмы, аңладыгызмы? Менә шундый җылы мөхит, һәм шуңа күрә халык безгә инде бик яратып йөри. Менә без инде шушы форсаттан файдаланып, яңа тыңлаучыларыбызны, әле ишетеп бетермәгән тыңлаучыларыбызны дәшеп калабыз шушы курсларга. 600 ялгышмасам, 600-гә якын чама кеше узган инде бу курсларны, шулай бит. Нинди телләрдә бара? Ике телдә. Махсус материалны да чатларга урнаштырган вакытта рус һәм татар телләрендә бирәбез. Моның белән инде без үзенә күрә горурланабыз, чөнки мөмкинлек бар ике телдә аңларга. Һәм дәресләрне дә шулай. Әгәр дә ул уртак бер лекция икән, ул бара рус телендә һәм татар телендә. Дәресләр рус телендә һәм татар телендә. Ягъни менә сөйләгәннән хәзер аңлашыла инде, бар теория өлеше дәресләрдә һәм практика өлеше. Менә шулай без аларны бүлеп ике телдә матур итеп алып барабыз. Хәзер бит инде коронавирус, шундый авыр заманнар дип әйтик. Коронавируска кагылышлы таләпләр дә сездә, кагыйдәләр дә саклана торганнардыр. Сакларга тырышабыз, маскалар белән килү мәҗбүри инде, һәм кулларны сөртеп керә торган махсус сыйыкчаларыбыз безнең ишек төбендә куелган, һәм безнең мөфтияткә килгән халык махсус рамка аша уза. Коронавирус булса да, менә безнең ел ахырында без төгәлләдек 6-нчы төркемне. Анда да безнең менә коронавирусны да җиңде шушында уку теләге дип әйтеп фикерләрен белдерделәр инде апаларыбыз. Менә мин һаман апаларыбыз дип сөйлим. Ләкин апалар гына түгел, абыйлар гына түгел, безнең анда яшьләребез дә йөри. Хәзер менә шундый сорау белән мөрәҗәгать итәләр: балама 10 яшь алып килсәм ярыймы? Балама 14 яшь алып килсәм ярыймы? Булай без кабул итәбез инде 17 яшьтән, әти-әнисез. Булай менә уйлапшып утырдык та, хәзер инде әгәр дә балалар белән киләләр икән, кабул итәрбез инде балалар белән дә дип уйлыйбыз. Балалар өчен бәлки айрым курслар оештырып җибәргә мөмкиндер. Шуннан башланып китәр дип уйлап йөрибез инде, әле алай рөхсәт бирми идек балалар белән килергә. Ләкин инде 10 яшь, 14 яшь ул баланы ничек үзен генә чыгарып җибәрәсең? Үзегез килсәгез, бала белән йөрүчегез булса, кабул итәбез дип рөхсәт бирдек инде бу юлы. Балаларга чыннан да ул менә үзеннән үзе шулай килеп туа проектлар. Безгә инде сорау бирәләр: ничек уйлап бетерәсез, каян уйлап чыгарасыз буларны дип. Менә шулай үзеннән үзе килеп чыга. Тормыш үзе күрсәтеп, үзе өйрәтеп тора, шулай бит. Шулай өйрәтеп тора. Һәм инде менә хәзерге заманда беләсезме, кеше тагын нәрсәгә аптырый: ничек инде бер дә акча түлисе түгелмени әлеге курсларыгызга дип. Бу бигрәк тә мөһим, бу чыннан да мөһим икән, чөнки шалтыраткан вакытта рәхмәт, менә мөмкинлегем юк иде диеп әйтүчеләрне ишетәбез. Безнең дәресләребез, курсларыбыз бөтенләй дә түләүсез. Кайда мөрәҗәгать итергә? Менә курсларга килүчеләр телефонга бәлки шалтыратырга мөмкиндер, килеп язылырга үзләренә кирәкме? Төрлечә йөриләр инде, килеп тә йөриләр. Без әйтәбез: нигә килдегез монда кадәр, шалтыратасыгыз гына калган. Юк, менә дәрес башланган көнне соңга калмас өчен махсус килдем дип әйтәләр. Менә бездә телефон номерын күрсәтәләр. Шушы номер белән шалтыратып, сезгә мөрәҗәгать итеп язылырга мөмкин булачак. 237-86-18 телефоннары белән шалтыратырга мөмкин, сайтта мәгълүматны аларга мөмкин. Килсеннәр генә, рәхим итегез. Рәхим итегез. Шулай бездә чакырып калабыз, форсаттан файдаланып. Уңышлар телибез сезгә. Бүгенге көнегезне безнең белән башлап җибәргәнегез өчен шулай сезгә бик зур рәхмәт, күңелләребезне күтәрдегез. Саубулашабыз сезнең белән, тагын студиябызда кунакта көтеп калабыз. Эшләгез, сезнең белән эшләү бик күңелле һәм рәхәт. Рәхмәт язсын. Бүгенгә менә шулай, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубулашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булып калыгыз.
gözler dalgalanıp mene, sinen özler alıp çığa yazga, dalga mene çıgam yemaz yazga, kırda yazdır yağlar, fena yazar. Твои следы, кругом твои следы, они ведут смерти на двор меня, а в окне ко мне приходишь ты, ногами теплыми, радостью дня. Твои следы идут в тепло весны, твои следы уходят в летний зной, следы ведут в осенние дожди, мои следы идут лета домой, следы ведут в осенние дожди, мои следы.